TV. Xayrli kech dostlar. Efirda Tatar estradasының ең қойнар, ең шәп яңалыкларын туплаган шоу без тапшыруы. Һәм бүген яңалыклар белән сезне гадәттәгечә мин, Лилия Гимаддинова, таныштырырмын. Озакка сузмай тапшыруыбызны башлап җибәрик. Татарстанның халык артисты Айдар Галимовның кызлары Гүзәл белән Айгизә киемнәр сата башлаган. Бу киемнәрне алар үзләре киеп, фотога төшә һәм интернетка урнаштырып бара. Мин декретта утыручы яшь әни, ләкин мин хатын-кыз һәр вакыт матур булырга тиеш дип саныйм. Россиянең киемнәр җитештерүче ире оешмалары белән хезмәттәшлек итәм. Бу өйдә кия торган гади генә киемнәр түгел, ә матур киемнәр. Әлегә без техник режимда эшлибез. Безнең команда зур түгел, әмма барысы да алда дип язган Гүзәл Галимова. Кешеден күрмә ялгышны, иң элек үзең уйлан. Ул бит синең ялгышларың, буласы димәк булган. Киләчәккә алып барма, калсын алар үткәндә. Ялгышлары гыйбрәт булыр, киләчәкне көткәндә. Үпкәләмәгез язмышка, үпкәләмәгез һич тә, бик күп тирән серләр ята. Күңел түрендә эштә, Үпкәләмәгез язмышка, үпкәләмәгез һич тә, бик күп тирән серләр ята. Күңел түрендә эштә. 16 декабрь көнне Татар эстрадасын гөрләтүче татар җанлы халкыбыз өчен зур бәйрәм Татар җыры фестивале узачак. 16 декабрь Алтын Барсының тапшыру тантанасында кемнәр булыр? Оештыручылар тамашачылар өчен нинди сюрпризлар әзерләгән? Концерт программасы нинди тематикага корылган? Тиздән белербез. Пирамидада очрашканга кадәр. Bizli hamam yollar yerde, ufuklarga taба irde. Buranlarda jır sızılsa, canga жылы. Yıldaş yakta yıldaş bunlar, mihnetlerden saklar kallar. Doğru yoldaş bizning Tatar jırı. Yoldaş yakta yoldaş bular, mihnetlerden saklap kalır. Doğru yoldaş bizning Tatar Социаль шилтәрдә җырчы Гөлназ Асаева турында коточкыч хәбәр пайда булды. Татар башкорт эстрадасының танылган җырчысы Гөлназ Асаева бүген төнлә вафат булды. Туганнарына һәм якыннарына сабырлык диелгән анда. Мондый хәбәрне бер кыз тарата. Бу арада температура күтәрелеп авырып алдым. Тынычлап йоклар өчен телефонны сүндереп куйган идем. Уянгач телефонны карасам, шартлы язган. Йөзләгән шалтырату, SMS хәбәр. Аптырап киттем. Шуннан Instagramга кереп директны карагач, барысы да аңлашылды. Бик сәер халәттә калдым. Аннан соң ярар инде. Озын гомерле булырмын дип кенә куйган Гөлназ Асаева. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит качып. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит качып. Син киле миңа тик югалтма берүк, сукмагым бит минем апачык. Йөрәгемдә дулый буран, җанкаемда уй хисләрем адашкан. Йөрәгемдә дулый буран, җанкаемда уй хисләрем адашкан.
Хабарлар тәкъдим итүне дәвам итәм. Чираттагысын карап узыйк. Яулыкларын чибейләп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән үй. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйла. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйла. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйлап. Балаларың көтә үз тормышын, оныкларың бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтыр, килер җире булсын әнигә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйла. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйла. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйлап. Абат кайтасыларыны уйлап. Абат кайтасыларыны уйлап. Егерме елдан артык татар шоу-бизнес өлкәсендә лидерлар рәтендә булган Барс Медиа Татар медиа группасы бу атнада күптән көтелгән зур кунак ил башлыгын үзендә каршы алды. Әлеге мизгелләрне бергәләп карап үтик.
16 октябрь Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Барс Медиа Татар медиа группасы үзәгендә һәм Татар радиосы студиясында кунакта булды. Президент белән очрашуда Татарстан Республикасы президент аппараты җитәкчесе Әзгат Сафаров, Мәдәният министры Айрат Сибгатуллин, Барс Медиа Татар медиа группасы директорлар рәисе Марат Гәрәев, Барс Медиа Татар медиа группасы президенты Камил Гәрәев, Татар радиосы радиостанцияләре шелтәре директоры Динә Гәрәева, Тат Медиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айрат Зарипов бар иде. Рөстәм Миңнеханов радиостанциянең эшчәнлеге белән танышып, студияның бүлмәләрен карап узды һәм Татар радиосы коллективы белән аралашып алды. Радионың коллективы, студиясе һәм радио тапшырулары белән Татар радиосының баш мөхәррире Айваз Садыров таныштырып узды. Рәсәйдә дә әлегә мондый студия юк. Менә мондый технологиялар белән эшләүче, дөресен әйткәндә, бик яңа заманча технологиялар белән эшләнгән. Җирнең теләсә кайсы ноктасыннан, Сагар районының Лесхоз оның үзәгеннән чыксак та, менә шушы студия белән идарә итәргә була. Шулай ук республика президенты Татар радиосы киңлекләрендә Hotline радио программасының махсус кунагы да иде. Бүген безнең студияда эксклюзив рәвештә туры эфирда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов. Исәнмесез, хәерле көн. Хәерле көн. Исәнмесез, кадерле дуслар. Чын күңелдән менә бүгенге мөмкинлек белән сезнең белән аралашырга мөмкинлегебез бар. Татар радиосы белән танышабыз. Менә бик мотор, яхшы яшь коллектив. Һәм безгә барыбызга да татар кешесенә үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне, динебезне, тарихыбызны сакларга кирәк. Һәм Татар радиосы бу эштә бик күп зур өлеш кертә. Һәм барыбыз да бергә булсак, без көчле булабыз. Барыбызга да уңышлар, исәнлек, саулык. Рәхмәт сезгә. Татар радиосы коллективы Татарстан Республикасының президенты белән фотога төшү бәхетенә дә иреште. Республика җитәкчесе белән аралашу мөмкинлеге дә барлыкка килде. Истәлеккә Рөстәм Миңнеханов үзенең автографын махсус баннерда калдырды. Нәтиҗәдә республика президенты Рөстәм Миңнеханов катнашуында киңәшмә оештырылды. Киңәшмәдә Татар радиосы проектларын чынга ашыру хакында фикерләр алынды. Барс Медиа Татар медиа группасының перспектив юнәлешләре турында сораулар күтәрелде. Дамир Зиннатуллин Татар эстрадасының танылган җырчысы, күп кенә хит җырлар башкаручы Резида Шарафиева белән күңелле әңгәмә уздырган. Әлеге репортажны сезгә дә тәкъдим итәм. Карап узыйк. Сәлам дуслар, шоу бездә бүген кунакта Татарстанның халык артисты, күпләребезгә якын булган җырчы, ул да булса Резида Шарафиева. Резида пайсанысыз. Исәнмесез, хәерле көннәр, хәерле кичләр. Ничек хәлләрегез? Әйбәт, Аллага шөкер. Ничегрәк килеп җиттегез? Таптып алдыгызмы, тиз таптыгызмы безне? Бик тиз таптым, бик сөенеп килдем. Дәртләнеп килдем эшләргә дип. Дуслар, без бүген Резида апа белән йога элементларына төшенәчәкбез. Резида апа инде күптән түгел генә йога белән шөгыльләнә башлаган һәм инде безне дә өйрәтергә, үзе дә өйрәнергә теләк белдерде ул. Менә әле яңа дип әйтим, бер айдан артык чамасы минем йөри башлаганыма йогага. Мин моны бик яхшы дип табам, чөнки гәүдәнең бөтен күзәнәкләре эшли. Шул хәтле яхшы әйбер икән бу. Дуслар, инде йога белән шөгыльләнеп алдык. Гомумән үземә ошады. Резида апа белән әңгәмәне башлап җибәрик, дәвам итик. Резида апа, сөйләп җибәрегез әле менә ни өчен йоганы сайларга булдыгыз? Башка төрле спорт төрләре бар бит инде. Без инде дип әйтәм, чөнки кызым белән бит инде Зөләйха белән сайлыйбыз. Төрле һәр ел сайын бер спорт түрен сайлыйбыз. Йөзүендә сайладык, ел сайын үзгәртеп торабыз. Быел инде без уйладык та йогага йөрергә булдык. Зөләйханы йөртәм бит инде мин. Зөләйханы йөрткәндә үземә дә бик кызык булып китеп, үзем икәүләп йөрибез хәзер. Сез бит инде күптән түгел генә шөгыльләнә башладыгыз, ләкин дә файдасы сизеләме аның? Беләсезме, гел икенче төрле ул гәүдә икенче төрле, үзеңне ничектер җиңелрәк хис итәсең. Бер җирдә менә гәүдәнең бер җирдә авыртмый торганда да теге айтып торып китмисең, теге картларча түгел, яшьләрчәрәк.
Шуңа күрә бик рәхәт хис итәсең үзеңне. Ничектер икенче төрле. Ул бит әле гәүдә генә түгел, ул әле фикерләр икенче, үзеңне ничектер эчтән үзеңне духовно дип әйтсәң урысча була инде. Икенче төрлерәк хис бара менә. Икенче төрле, башта икенче төрле эшли, икенче төрле акылда икенче төрлерәк, җиңелрәк теге карый дип әйтим инде. Проблемаларда артта калган кебек менә шундыйрак бер ни. Рәхәт хәлнең үзенең тотышы дип әйтим инде. Резидә апа, фигурага килгәндә ничегрәк менә? Бу сезгә ярдәм итәме, сезгә ярдәм итәргә дә кирәкме инде монда? Юк, итәенче итмәсен. Бит яшь үзенекен ала, аңа калса, шуңа күрә бердә теге нәрсә спорт түры, ниндидер спорт түры белән шөгыльләнү кирәк. Ул инде үзең өчен дә кирәк, сәламәтлек өчен дә кирәк, сәхнәдә инде сылу булыр өчен дә кирәк. Чөнки без бит инде гел режимда саклап бетереп булмый. Ашау режимында, йоклау режимында юк бит инде, шуңа да карамастан үзеңне сәхнәдә матур итеп, сәхнәдә түгел инде тормышта үзеңне матур итеп тотар өчен спорт түрі белән шөгыльләнергә кирәк. Нинди дә булса. Сезнең гомумән фигура белән андый проблема булган дип тә белмим мин. Андый проблема юк. Аллага шөкер. Ну шуңа да карамастан бул кирәк. Резидә апа, инде сезнең белән күптән күрешәсе килгән, җәйкендә шалтыраткан идем, җиләк җыеп йөри идегез. Гомумән сез хәзер кайларда, сезне солянкаларда мин үзем шәхсән бик теге еш күрмәгәч, кая югалдыгыз дип сорыйсым килә. Бердә югалмадым. Мин ничек йөргән шулай йөреп торам, ничек эшләгән шулай эшләп торам, җырлап торам, Аллага шөкер. Бәлки инде шул солянкаларда әзрәк кайберсендә бит инде чыгыш ясарга туры килә, кайберсендә юк. Шуңа күрә ансы инде бундай хәл дип әйтим инде ансы. Бүтән җирдә дә өлгереп бетеп тә булмый, бүтән җирдә җырлап та булмый. Аңа калса тормыш бит инде дәвам итә, ул бит әле җырлап кына сәхнә генә дә түгел. Әле гаилә тормышы да бар. Шуңа җиләгендә җыябыз, Аллага шөкер, бүтәнсендә эшлибез, өлгерергә тырышабыз инде. Мин генә түгел, бүтән дөнья чаба, бүтән кеше йөгерә. Шоу бизнеста активлык әзәюнең төп сәбәбе ул да булса гаиләгә күбрәк көч бирү була инде алайса. Гаиләгә әлбәттә, ансы да бардыр бәлки, чөнки гаилә дисең, аннан соң без әни авылда бит инде, мин авылны бик яратам. Әни хәзер үзе генә, шуңа күрә без бит инде артистның тормышы аның сәгатьле түгел. Шуңа күрә иң эшсезе мин, сәгатьсезе. Шуңа инде ул безнең инде әни авыл Минзәлә районы булгач, ул әзрәк ераграк, 200 ничә километр булгач, мин аны тегендә атнага берничә тапкырда бәлки кайтып килергә. Менә шундый юлда күбрәк йөрисе инде, юл ала күбрәк вакытны. Менә шулай гомер үтеп тә китә инде. Җитешеп булмый бер нәрсәгә дә. Резидә апа, кызыгыз Зөләйха хәзердә килгәндә сез инде аны мәктәпкә илтеп калдырган идегез бугай. Ул ничек кайларда укый, нәрсәләр белән кызыксына? Әле без 5нче класста гына укыйбыз. Нәрсә белән кызыксынабыз? Инде үзебезне менә Зөләйха үзен бер елны йөзү, бер елны шахмат дибез бит инде. Бер елны рәсем, менә быел без инде рәсемгә йөрибез. Һәм менә йөрибез йогага. Ныклап инде шушыны эшләргә былай бүтән җиргә дә җитешеп тә булмый бит әле. Әле ул аны йөртергә кирәк, үзең йөрергә кирәк. Белмим нишләп бетәсе. Иҗатка килгәндә кызыгызны бу инде артист балаларына хас сорау, кызыгызны иҗатта, шоу бизнеста күрергә теләр идегезме? Күрергә теләмәс идем. Ни өчен дигәндә бит әле баланың таланты да булырга тиеш. Бик теге талантлы бала булырга тиеш. Аны күреп бетермимен мин. Ул үзе инде үзенчә җырлыйсы да килә, биисе дә килә. Но бит әле килү белән эшли белү әйбер һәр эшнең җиренә җиткереп эшли белергә тиеш. Шуңа күрә мин аны күрмим. Бу эстрада инде шоу нәрсә дип атыйсың инде, бизнесында күрмим. Бәлки башка җирләрдә башка шөгыльләрне эзлибез инде, эзләнәбез бит менә. Эзләнәбез. Менә бу фикерегез шундый категорично ишетелә. Бәлки сез аны аңа алай әйтмисездер инде, әйме? Юк, мин аңа алай әйтмим. Чөнки бит әле менә җырларга көйли белергә дә кирәк, әйме? Теге көйне башлап, каядыр кирип китеп, оннан тагын чыгып булгач булмый бит инде ул.
Миңа калса кайбер кеше инде юк ул өйрәнә диләр. Аны ник өйрәтеп интегргәсең, чөнки ул анда юк. Шулай бит инде. Юк белгән эшен эшләр димин инде. Үзенең җырлыйсы килеп, бийсе килү белән мени. Анда синең тавышыңны бер кеше дә көйләми. Тегендә синең теге тавышы әйбәт чыксын дип көйләп утырмый оператор. Равил белән без инде баштан башладык һәм хәзер дә дәвам итәбез, чөнки без бер-беребезгә ияләшкән. Качагында, эй Ходаем, шушындай бердә килгәнмен икән дип ят булган җирләр дә бар бит инде. Менә сезнең тормыш иптәшегез Фәнис абый, мин теге информация карадым, сезнең белән таныштым дигәндәй, ул нинди өлкәдә хезмәт куя? Ул безнең өлкәдә түгел ул. Ул безнең өлкәдә түгел, артист түгел ул. Шуңа күрә ул әйбәт кенә үзенең өлкәсендә эшләп килә. Төзүче түгел. Сез инде теге сер итеп калдырасыз килә. Сер итеп типник бөтен нәрсәне дә мин гомумән үземне бөтен кешегә менә шушылай эшли, шунда барган, шушылай эшләгән, шушындый әйбер алган дигән әйберне чыгарып салырга яратмыйм. Чөнки синең гаиләң дип әйтимме, эшең, тормышың әзрәк ябыграк булса, чит күзләрдән ул тынычрак була. Миңа калса. Шулай бит. Ырым дигән әйбергә Ырымда түгел. Бөтен кешедә бөтен әйберне белеп торса кызык түгел ул. Белмәсәләр сиңа иркенрәк яшәргә, иркенрәк эшләргә. Алайса инде хәзер Резидапа иҗатыгыз турында сорап китәсем килә. Яңа сезонга әзерлекләр ничегрәк, нәрсәләр өстендә эшлисез, концерт программа әзерлисезме? Сөйләп җибәрегез әле. Яңа сезон без бит инде иҗат кешесе барбыр, шушы гаилә, тормыш бара бит инде алга, ул шуның белән бергә үрелеп бара. Яңа җырларым бик күп, Аллага шөкер. Менә Риваль Хисмәтуллинның Айгөл Вәлиуллина сүзләренә язылган берничә җырым, 5-6 җырым бар, күрсәгез. Ай матур инде менә. Гел егылып китешле. Җырлар, сүзләре матур, көе матур. Инде Айдар Тимербаевның яңа җырлары бар. Әле тагын да яңа җырларыбыз менә Зөфәр Хәйретдиновның яңа җырлары бар. Шушы җырларны бит инде эшлибез. Тамашачыга күрсәтер өчен шулар өстендә эшлибез. Яңа киемнәрне әзерлисез инде, әйме? Инде күптән әзер һәм әзерләнә дә. Ул бит инде әкрен әзерләнеп килә шулай. Аны теге именно концерт өчен генә тектермисең, шул башта процесс ул гел шушылай бара инде. Монда бер кием, монда бер кием, монда бер кием гел эзләнеп, гел тектереп торасың ичендә. Шкафлар тулды хәзер. Резидапа, менә сезне татар эстрадасында иң стильле артист дип беләм мин. Язып та чыкканнар булганнар икән, аны да караган идем. Киемнәрне, костюмнарны сез үзегез эшкәртәсез, үзегез тәкъдим итәсез, үзегез ясыйсыз, әйме? Элегрәк инде мин үзем дә тегәдерим костюмнарны үземә. Әле шунда кай җирендер ялгышрак кисеп бозсаң, ул костюмнан әле икенче төрле яңарак, кызыграк костюмнар килеп чыгадыр шулай. Хәзер инде тегәргә дә вакыт юк. Уйлавын инде уйлыйбыз. Тегүче белән уйлыйбыз инде. Бергә бара инде бу процесс. Булайрак ничек. Аннан соң теге үзеңнең фигураңа карап, бит әле ничектер сайлыйсың, бөтен күлмәктә бәлки барып та бетмәс. Шулай бит инде бөтен нәрсәдә килешми, үзеңә ничек фигураңа ничек күлмәк фасоннары бара. Шулай сайлап, баш киемнәре инде анда нәрсәдер баш киеме белән булса инде күлмәк икенче төрлерәк күренә. Бөтенләй полный ни дип инде. Фарш. Шуңа күрә нәрсәдер уйлыйбыз инде, нәрсәдер тамашачыны, нәрсәдер күрсәтәсе итәбез инде. Үзебезгә кызык инде ул матур күлмәк белән чыгып баскач кызык ич инде. Мин алай сәхнәдә мин уялмыйм нәрсә киеп чыксам да, шәрә түгел инде һәр хәлдә. Нинди образда чыксам да, сәхнә ул уялтмый, ул икенче төрле. Бәлки мин аны урамда кимәм дә, андый әйберне. Сәхнә ул икенче төрле инде, анда уялмыйсың. Ничексең дә. Шәрә дип әйттегез, шәрә дигәннән ул ниндирәк инде теге? Инде шәрә дип моннан ачык, тегеннән ачык. Хәзер инде андый вакытлар үтте инде шәрә кия торган. Сезнең гомумән кигәнегез бармы икән дисез? Булмасын инде. Яшь чакта әллә ниндиләрне кидек. Хәзер инде карап качагында, эй Ходаем, шушындай бердә кигәнмен икән дип ят булган җирләр дә бар бит инде. Яшьтә кидек инде, кимәдек түгел. Сез аны үзегез теләп, менә ошаган килешме? Ошаган инде, ошаган. Үзегез әйтеп уздыгыз, яшь вакытта кидек, ошый иде дип инде.
барыбер тәнкыйть ишетергә туры килгәндер. Тәнкыйтьләргә гомумән ничегрәк карыйсыз, ишеттегезме? Тәнкыйть ишетергә туры килмәде түгел. Үзебезнең менә авылдагы апаларда кызым теге алай начар итеп түгел инде. Алар теге йомшаграк итеп, озынрак әйберки теге ниләрен аркаларын, түшләрен күренеп тормасын дип шундый тәкъдимнәр әйтә торганнар иде менә. Ябгырак әйберки иргә дип. Хәзер инде үзем дә аңлыйм инде алай кирәк икән. Хәзер бик ачылмыйбыз. Яшьтә бара, күлмәктә озыная. Инде үзегез дә әйтеп уздыгыз, ул да булса Равил Галиев белән программа әзерлисез дип. Мин кичкенәдән сезнең иҗатыгызны карап белә торган кеше буларак, нигәдер һаман да сезне Равил Галиев белән бәйлиләр. Сез гомумән дуслар бит инде. Без инде дуслар, без бит инде безнең менә быел 20 ел була Равил белән эшли башлаганга, үзебезнең шушы ансамблебезне оештырып эшләгәнгә 20 ел була. Ул бит инде байтак вакыт. Шуңа күрә Равил белән без инде баштан башладык һәм хәзер дә дәвам итәбез, чөнки без бер-беребезгә ияләшкән, бер-беребезне без аңлыйбыз. Ярты сүздән ул тегендә әзерләнә, мин монда әзерләнәм. Безнең программа шулай, мин инде кайтып кына репетициялар ясап алабыз да, шулай итеп эшлибез. Без бер-беребезгә күнеккән, безгә аның белән комфортлы дип әйтим инде, уңайлы. Аңа да миңа да, аңа ничектер, но миңа уңайлы инде. Икегезнең дә гаиләгез бар, ләкин барыбер гайбәт йөри. Йөрсен гайбәт, шулай йөрергә тиеш инде ул. Аның теге гайбәт нәрсә инде ул? Кем сөйли, кем сөйләми, аны белмәгәне сөйли инде, белгәне сөйләми. Сөйләсеннәр инде ярар, мин ишетмим ул гайбәтне, шуңа күрә бер дә исеп китми. Җырларга килгәндә, клипларга килгәндә, Зөфәр Хайретдиновның җырына төшердегез клип, ул да булса Алсу Абелханова белән. Анда да тагын безгә тамашачыга сөйләрлек урын бар. Анда көндәшлек урыны индеме? Бу тормышта булган хәлдәнме, яисә гомумән җырлыйсы гына килеп киттеме? Без инде Алсу белән ничектер дуэт җырлыйсы килеп йөридер. Шунда Зөфәр Хайретдинов тәкъдим иткән Алсуга менә җырлап карагыз әле, шундый көндәшләр турында җырым бар дип. Без бик ризалаштык аңа бик тиз генә, чөнки нигә җырламаска? Безнең тормышта андый хәл булганы юк. Без Алсу белән дуслар, гомумән гаилә дуслары, йөрешәбез шулай матур гына, хәлләребезне белешәбез. Шушы җырны җырларга менә җырларга булдык, һәм ул бик булай матур гына килеп чыкты. Үзе тагын тик тормышта күп иш инде. Тормыш булгач, төрле хәлләр була, шуңа күрә бу җыр тоже безнең матур гына ничектер актуальны дип әйтим инде. Әле хәзер дә актуальны булай инде андый гына түгел, әле безнең балалар турында да җырыбыз бар. Алла бирсә киләчәктә тагын бәлки яңарак берәр башка темага да дуэт ясарбыз дип торабыз. Безнең тавышлар да зирәк туры килә, шунда җырларга уңай аның белән. Шуңа күрә Равил белән дә җырлыйбыз, Алсу белән дә җырлыйбыз. Җәй көне җиләк җыйганыгызны беләм. Каяларда булса ял иттегезме, нишләп бирдегез? Җәйне гомумән продуктив үткәрдегез дип әйтә аласызмы? Беләсезме, менә ял кешечә ял да итәлмәдем. Җәй үтте дә китте, сизми калдык. Ни өчен дисәгез, быел бит инде Сабан туйлар шул хәтле соң башланды. Сабан туйны мин августның 26-сында соңгы Сабан туйын эшләдем. Менә шул хәтле Сабан туйлар, Аллага шөкер, аның күп булуы әйбәт инде. Күп булды Сабан туйлар, Сабан туйдан Сабан туйга жүрдек. Алай-былай чит илләргә барып ял итәргә вакыт булмады. Ну ял итеп кайттык без, матур гына, кызлар гына, девичник. Русча әйтмешли. Үзебезнең кызлар инде, менә сеңелнең, энекәшнең, Зөләйха, сеңел шулай гына барып кайттык. Без бардык. Бик матур гына, бик җайлы гына, үзем за рулем Солилецкийга барып кайттык. Без ул төшне бик яратабыз. Ул инде теге үзебездә бара торган җир, хатын-кызлар гына. Ял итеп менә шул ял менә шуның белән шул инде. Менә яшьләр артыннан барыбер күзәтәсез дип аңладым татар эстрадасындагы. Фикерегез менә ниндирәк? Алар бит инде хәзер җырлыйлар. Җырларга килгәндә, образларга килгәндә яхшы якка барамы, ничегрәк? Белмим, миңа калса теге әйтәләр инде татар эстрадасы кая бара дип. Мин әйтер идем, минем үземә калса, мин менә хәзерге вакытта яшьләр, талантлы яшьләр бик күп. Бик матур тавышлар бар, бик матур үзләре матур. Яшьләр бик яхшы хәзер, теге көчле дип әйтим. Көчле яшьләр бик күп. Шуңа күрә мин эстрадабызны алга бара дип уйлыйм. Нишләп бармасын? Алга бара, халык җырларында алып баралар. Бүтән җырны да менә карасаң, ялт итеп җырлыйлар. Шаккатып торасың, авызны ачып. Шулай бит, сокланып.
Менә шуңа күрә Аллага шөкер, эстрадабыз әле безнең телебезне, менә телебез бар. Телебезне татар телен саклап калау, ул бит инде менә шул җыр, сәнгать бөтенесе шуңа алып бара. Телебезне саклап, җырыбызны, моңыбызны саклар кешеләребез бар, яшьләребез бар, талантлы, бик шат, Аллага шөкер. Сез үзегез дә телевизордан да, сәхнәдән дә күрәсездер. Сезгә бик еш пародия ясыйлар. Бу сезне үпкәләтәме, сезгә ошыймы? Моңа ничегрәк сезнең карашыгыз? Бер дә үпкәләтми, мин аңа бик яхшы карыйм. Бик кызык миңа, үзеңне әле читтән карап, ул бит әле сине әле кызыграк итеп күрсәтәләр анда. Шуңа күрә мин аңа бик яхшы карыйм. Күрсәтсеннәр, ул бит инде теге беренчедән әзрәк ничек дип әйтим, реклама кебек тә, икенчедән нигә үпкәләп торасың? Юкка. Гомумән мин үпкәләргә яратмыйм. Фонограммага сезнең мөнәсәбәтегез нинди? Төрле артистның төрле фикере. Кемдер әйтә урамда җырларга ярый ди, чөнки сабантуйларда җырларга авыр. Кемдер әйтә кирәкми ди. Менә сез ничек уйлыйсыз гомумән? Фонограмма дигәннән аның ул фонограмманың җырлый торган урыны бар чыннан да. Менә сез әйтәсез бит сабантуйлар дисең, әйме урамда җырлыйсың. Анда беренчедән төрле вакыт булайм, салкын, җилле, менә төрле җирләрдә җырлыйбыз бит инде без, төрле ниләрдә, һава шартларында дип әйтим, урамдамы, җилдәме. Анда синең тавышыңны бер кеше дә көйләми. Тегендә синең теге тавышы әйбәт чыксын дип көйләп утырмый оператор. Шартлатып куя да уран ачкан, шунда син не була җырлыйсың, тавышың ишетеләме, ишетелмиме? Менә шундый вакытта ул фонограмма кирәк дип уйлыйм мин. Мондый вакытта теге залда, сәхнәдә ул инде рәхәтләнеп үзең җырласаң яхшы инде, конечно дип әйтим әле. Менә Резидә Шәрәфиеваның девизы ниндирәк икән? Гомумән тормышта һәм иҗатта. Менә алга барабыз бит инде. Алга барабыз, дөнья куабыз. Шуңа да карамастан, шушы дөньяның матурлыгын күреп бит инде. Шушы якын тирәгә игътибар итеп, синең яндагы кешеләреңә ярдәм кирәк түгелме синнән? Сүз белән ярдәм, була ярдәм кирәкме? Төрле шак була. Шулай бит инде бер-береңне хөрмәт итеп, бер-береңә ихтирамлы булып, игътибарлы булып яшәргә иде дисең хәзер менә мин үзем шушындый фикердә бер-береңә булышып, шушы дөньяда, дөнья куганда һәр нәрсәнең менә һәр мизгелнең тәмен тоябып, менә мәсәлән утырабыз бит әле шу хәтле күңелле. Әле йогада менә йога ниләре белән пунугуларын эшләп алдык. Ул да рәхәт. Шул рәхәтлекне кичереп, үзеңдә позитив теге күңелдә булып, яратылып яшәргә язсын. Менә шундый рәхәт итеп яшәргә язсын. Ул бит менә мизгел генә гомер. Шул гомер шул хәтле тиз үтә, шул хәтле ашыгабыз. Мин инде бигрәк тә ашыгам үзем. Шуңа да карамастан шул әсрәк тукталып матурлыгын тоеп тормышның шушылай алга барырга язсын инде. Дөньялар тыныч булып шулай бит. Менә ничек рәхәт яшибез. Аллага шөкер. Татарстаныбыз гөрли. Казаныбыз матур. Матур иш инде. Сезнең Резидә апа дөресен әйткәндә девизыгыз шундый зур, озын бер сүз белән әйткәндә позитив табылырга иде, рәхәт табып яшәргә. Рәхәт итеп, матур итеп яшәргә кирәк. Резидә апа, мин нәрсә искә төшердем, ул да булса, татар җыры әле башланып кына киткәндә, ул сезнең туган көннәргә туры килә иде. Салават абый белән бергә алып барган чаклар, гомумән менә ул еллардан алып хәзерге елга кадәр татар җыры үзгәрде. Нинди якка үзгәрде икән менә сезнең фикерегезчә? Беләсезме, ул үзгәрде, татар җыры, ул тагында бит камилләште, ул тагында гомумән менә зрелищны дип әйтәсең бит инде, әйме? Ул карап торуга да матур. Анда нәрсә генә юк, хәзер бит инде замана да алга бара, техника да алга бара, әллә нәрсә генә юк бит инде дөньяда. Оча торган машина гына юк әлегә. Шуңа күрә шаккаткыч. Шаккаткыч миңа калса бик матур. Бик матур татар җыры ул үсә, ул аның дәрәҗәсе дә арта, аңа калса. Миңа калса ул бик дәрәҗәле безнең менә шундый бер фестиваль, Татар җырын искә төшердек. Артка борылып, карасак, 20 елдан артык сезнең иҗат юлыгыз җыр белән дип әйтим инде. Менә иҗатта булу, шоу бизнеста булыр өчен шуның хәтле еллар нәрсә булырга тиеш икән кешенең эчендә? Нәрсә эшләргә? Үзең булып калу кирәк, бәлки. Мәсәлән, син үзеңнең җырың бар, үзеңнең юлың бар, үзеңнең
тотышың бар, гомумән син менә шул үзең бүтән бер кешене дә син кабатламыйсың. Ул син. Менә шушы әйбер бәлки теге алып бара торгандыр, теге югалтмыйча дип әйтәм инде. Хәзер күп менә талантлы яшьләр дә күп. Арада кабатланулар да күп бит инде. Кем булып җырлый, кемгәдер ошыйсы килә. Ну, шоу бит ул бер әйбер. Ул син ул була алмыйсың бер качанда. Ник әллә нәрсә эшләмисең шунда. Шулай бит. Тамашачы шуны яраткан, ул аны ярата. Иң беренчесен ярата ул, икенчесен түгел. Шуңа күрә һәр кеше ул үзе булырга тиеш, миңа калса. Менә мин килгәндә дә тыңлап килдем. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле иркәм. Менә бу иң популяр җыр дип уйлыйдым. Мин сезнең репертуарда. Беләсезме, минем иң популяр җырым, иң беренче чыккан җырым, ул Башкортстан авторы Илдар Гомаровның сүзләре һәм көе аныкы. Синсез яшәү түгел дигән җыр белән чыктым мин. Менә мин нәрсәгә сорадым, менә Резидә дөресен әйтәм, безнең тамашачыларга да кызык булыр дип уйлыйм. Сезне менә якыннан тыңлап карыйсы килгән иде. Син миннән ерак киткән чакта, ак яулыгын булгап югалдың. Юл буенда басып калдым ялгыз, югалттым мин сине, югалттым. Син минне сагындыңмы дидең, синсез яшәү түгел ул. Син минне көтәсеңме дидең, синсез гомер түгел ул. Бар дөньяны эзләп чыгар идем, сине әгәр көтә дисәләр. Синең өчен җаным бирер идем, яратам сине дисәләр. Син мине сагындыңмы дидең, синсез яшәү түгел ул. Син мине көтәсеңме дидең, синсез гомер түгел ул. Тамашачының күңеленә менә ничек үтергә икән ул? Кем белгән инде аны да бир. Менә шулай кем белгән. Менә сүзләре матур бит. Мин инде гомумән җырны җырлаганда, сүз фикерне икенчегә барам инде. Сүзләренә игътибар итәм. Сүзләр бик матур. Бит инде тормышчан, шундый матур булырга тиеш дим инде. Теләсән инде тегенди мондый сүзле җырларга җырлыйсы килми. Шуңа сүзләргә бик игътибар итәм. Көе дә матур, сүзе дә матур, шулай бит инде. Әллә инде матур җырларым бар. Алайса Резидә менә бу матур мезгилләрдә без әкрен генә үзебезнең әңгәмәне тәмамларбыз һәм әлеге мезгилдә тамашачыларга мөрәҗәгать итеп үзегезнең теләкләрегезне җиткерергә мөмкинлек бар. Мин теләр идем тамашачыларга сөйлеп яшәсеннәр, дөньяның матурлыгын күреп, бер-берләренә, бер-берегезгә игътибарлы булып, ихтирамлы булып, яратылып яшәгез, матур итеп. Шулай бит. Рәхәт итеп яшәргә шушы дөньяда усалланмыйча гына, елмаеп көлеп кенә. Менә ничек рәхәт бүген. Шулай бит. Менә шундый позитив күрешү булды сезнең белән. Мин бик шатмын сезнең белән йога белән шөгыльләнергә һәм инде аралашуга. Киләсе очрашуларга кадәр дип без инде тамашачылар белән саубуллашабыз. Пока-пока. Сау булашам. Икенче атнага очрашырбыз. Татар эстрадасы яңалыкларын күзәтеп барыгыз. Пока-пока.
Когда жизнь становится сложной, беги. Бей. Ныряй. Сеть фитнес-клубов X-Fit. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.